Кешенең акылы сүзеннән билгеле. Татар халык мәкале. Акыл батл тапшыруы янәдән сезне сәламли. Бүгенге катнашучыларыбызның да белемнәрен тикшереп карыйк әле. Бүген безнең белән Айгизә һәм Илүс исемле катнашучыларыбыз булыр. Сәлам, сәлам, дуслар! Сәлам! Үзегез белән таныштырып үтегез әле безне. Мин Зиннәтова Айгизә Рамил кызы, Дәрвишләр бистәсендәге унберенче татар гимназиясендә укыйм. Кечкенәдән җырга, моңа, гомумән, сәнгать дөньясына гашыйкмын. Сәхнәне бик яратам. Ни өчен дисезме? Чөнки мин буш вакытымда әнием белән театрда булырга яратам. Минем әнием Зиннәтова Диләрә, Габдулла Кариев исемендәге Татар мәдәният яшь тамашачы театрында актриса булып эшли. Мин бу театрдагы бөтен спектакльләрне карап барырга тырышам. Шулар арасында минем иң яраткан спектаклем Кәҗүл читек. Мин Хәлиуллин Илүс Фаимович, Казан читендә урнашкан иң матур Дәрвишләр бистәсендә унберенче татар гимназия укучысы. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Шуңа күрә мин бик күп нәрсәләр белән кызыксынам. Сәнгатьле итеп шигырьләр дә сөйләргә яратам. Кечкенәдән үк футбол белән шөгыльләнәм һәм әле дә яратып уйныйм. Йә, дусларым, бу уенны башларга әзермесез? Әзер. Әзер. Бик яхшы. Иң элек беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырагач, катнашучы баллны үзе куя. Аннары җавап вариантлары тәкъдим ителә. Чиратлап алар сорауларга җавап бирә. Җавап дөрес булган очракта балл катнашучы исәбенә була. Дөрес булмаса, балл алына. Беренче турда 3 сорау. Максималь балл 30. Мин сезне бүген төрле илләр буйлап виртуаль сәяхәткә чакырам. Игътибар, беренче сорау. Кайсы дәүләт гербында тәвә кошы, көнгерә, эвкалипт яфраклары сурәтләнгән? Әлеге сорауга беренче булып Айгизә җавап бирер. Айгизә, син әлеге сорауга ничә балл куясың? Дүрт. Дүрт кенә балл куям, ди Айгизә. Бераз гына көчләреңдә икеләнәсеңме әллә? А? Көчләреңдә икеләнәсең, бу сорауга дөрес җавап тапмам дип уйлыйсың әллә? Яхшы, мин сине аңладым. Ә аның көндәше Илүс ничә балл куяр икән? Өч балл куям. Бик үз көчендә ышана торган Илүс нишләптер өч кенә балл куйды. Әйдә күбрәк куеп кара инде. Биш балл. Биш балл, яхшы. Минем белән килеште Илүс. Әйдәгез хәзер җавап вариантларын карыйбыз. Канада, Дания, Испания, Австралия һәм Мексика. Бу сорауга беренче булып Айгизә җавап бирә. Кайсы вариантны сайладың? Австралия дип уйлыйм. Яхшы, синең җавапны кабул иттем. Ә аның көндәше Илүс кайсы вариантны сайлаган икән? Мин дә Австралия дип уйлыйм. Яхшы, ике катнашчыбыз да Австралия вариантын сайлады. Ә дөрес җавап Австралия, әлбәттә. Көнгерә дигәч тә дөрес җавап бирерсез дип уйлаган идем аны. Афәрин, дусларым. Тәвә кошы эмо һәм көнгерә фәкать шушы илдә генә яши. Алар Австралиянең милли символлары. Тагын бер кызыклы факт. Бу ике җан иясе артка таба чигенүне белми икән. Һәм икесе дә сугышчан рухы белән аерылып тора. Кирәк чакта эмо да, көнгерә дә дошманын тәпиләре белән тәпәләп җиңә. Икенче сорауны яңгыратам. Африкада нинди табигый зонада фил һәм жирафны очратырга мөмкин? Бу юлы инде беренче булып җавап бирүче Илүс булыр. Ничә балл куясың, Илүс? Алты балл куям. Илүс 6 балл куя. Бик яхшы. Ә аның көндәше Айгизә ничә балл куя? Дүрт. Дүрт кенә балл куя Айгизә. Яхшы. Әйдәгез, җавапларны карап үтик әле. Саванна, экваториаль урман, чүл, дала, ярым чүл. Бу турда балны беренче булып Илюс куйды. Димәк, җавапны беренче булып аннан ишетик әле. Кайсысын сайлыйсың? Саванна дип уйлыйм. Илюс саванна дип уйлый. Бик яхшы, аның җавабын кабул иттем. Ә аның көндәше Айгизә кайсы вариантны сайлаган икән? Чүл дип уйлыйм. Яхшы. Айгизәнең җавабын кабул иттек. Ә дөрес җавап... Әлбәттә, бу саванна. Бу сүз испан теленнән кергән. Кыргый тигез урын дигәнне аңлата. Саванналарда бик күп төрле агачлар һәм куаклар үсә. аларны лианалар урап алган. Җәнлекләр дөньясы да бик бай. Без зоопаркларда гына күреп белгән жираф һәм филләр дә нәкъ менә саваннада яшиләр. Киләсе сорауны яңгыратам сезгә. Җавап табу бәлки бераз авыррак булыр. Яхшылап уйлагыз, яхшымы? Дөньядагы иң биек тау. Чират Айгизә синдә калган иде. Бу сорауга ничә балл куясың? 4. 4 балл куя Айгизә, яхшы. Ә аның көндәше Илүс ничә балл? 7 балл куям. Илүс 7 балл куя. Бик яхшы. Әйдәгез җавапларны карап үтик. Ант, Урал, Һималай, Кавказ яки Альп. Әлеге сорауга беренче булып Айгизә җавап бирәчәк. Айгизә, ничек уйлыйсың? Урал дип уйлыйм. Айгизә Урал вариантын сайлады. Хәзер Илүс чираты. Ул ничек уйлый икән? Мин Һималай дип уйлыйм. Илүс Һималай дип уйлый. Ул Айгизә белән килешми. Яхшы, җавапны кабул иттек. Җир шарының иң биек таулары Һималайда тупланган, дусларым. Алар арасында иң-иң биеге күзләрне камаштыргыч әкияти матурлыкка ия булган Эверест. Өченче вариантны сайларга кирәк иде. Менә шулай күңелле итеп беренче турны төгәлләдек. Ә без дәвам итәбез. Алда икенче тур. Икенче турыбыз туры китер дип атала. Ике баганада сүзләр биреләчәк. Сезгә шуларны туры китерергә кирәк булыр. Бүген исә мин сезнең географик атамаларны ни дәрәҗәдә яхшы белүегезне тикшерергә телим. Игътибар итегез. Беренче баганада күл, елга, утрау, ил һәм башкала атамалары. Ә икенче баганада аларның нәрсә икәне бирелгән. Кайсысы нәрсәгә карый? Белә алырсыз микән? Әйдәгез, моны тикшереп карыйк. Конго, Непал, Ладога, Мадрид, Сахалин. Боларның кайсысыдыр күл, кайсысыдыр елга, утрау, ил һәм башкала атамасы. Бу сорауга беренче булып Илүс син җавап бирерсең. Тыңлыйм сине. Конго ул елга, Непал ул ил, Ладога ул күл, Мадрид башкала, Сахалин утрау. Яхшы, Илүснең җавапларын кабул иттек. Чират Айгизәдә. Ул ничек җавап бирер икән? Конго ул елга, Непал ул ил, Ладога ул күл, Мадриад ул башкала, и Сахалин утрау. Яхшы, без Айгизәнең дә җавапларын кабул иттек. Ә хәзер дөрес җавапларны карыйк. Ладога ул күл, Конго елга атамасы, Сахалин дип аталган утрау бар, Непал ул ил, ә Мадрид Испаниянең башкаласы. Ладога күле Карелия республикасында урнашкан. Байкал күленнән соң Россиянең зурлыгы буенча икенче күле булып санала. Конго елгасы Африкада урнашкан. Сахалин утрау. Непал Һиндстан белән Кытай арасындагы ил. Әлеге дә баягы Һималай тауларында урнашкан. Ә Мадрид Испания башкаласы. Бик матур шәһәр диләр. Шулай итеп без икенче турны тәмамладык. Әлеге турда ике катнашчыбыз да бишәр балл туплады. Без дәвам итәбез. Өченче турга аяк басабыз. Өченче турда да өч сорау булачак. Җавап вариантлары арасында берсе артык. Шул вариантны сайларга кирәк булачак. Җавапны бәяләү хокукы шулай ук катнашучыларның үзендә. Башлыйбыз. Өченче турның беренче соравы. Утраулар. Бу сорауга баллны беренче булып Айгизә куячак. Ничә балл куясың, Айгизә? 5. Айгизә 5 балл куя. Яхшы. Ә Илүс ничә балл белән бәяли? 6 балл куям. Илүс 6 балл куя. Бик яхшы. Алар балл куйдылар. Әйдәгез, җавап вариантларын карап үтик. Гренландия, Мадагаскар, Шри-Ланка, Флорида һәм Калимантан. Беренче булып Айгизә җавап бирә. Шушыларның кайсысы утрау түгел икән, Айгизә, ничек уйлыйсың? Флорида дип уйлыйм. Айгизә Флорида вариантын сайлады. Бик яхшы, мин аның җавабын кабул иттем. Ә Илүс ничек уйлый икән? Мин Мадагаскар дип уйлыйм. Димәк, синеңчә Мадагаскар ул утрау түгел. Яхшы, җавабыңны кабул иттек. Дөрес җавапны белер вакыт җитте. Дөрестән дә Гренландия, Мадагаскар, Шри-Ланка, Калимантан болар барысы да утраулар. Ә Флорида яки Флорида бу ярымутрау, дусларым. Ул Төньяк Американың көньяк-көнчыгыш өлешендә урнашкан. Бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Америкада шул исемдәге штат та бар. Ул нәкъ менә шушы ярымутрауда. Без дәвам итәбез. Икенче сорау. Миллионер шәһәрләр. Бу сорауга балны беренче булып Илүс куя. Ничек уйлыйсың, Илүс, ничә балл куярсың? 5 балл куям. Илүс 5 балл куя, яхшы. Ә Айгизә ничә балл куя? 6. Айгизә 6 балл куя. Әйдәгез, хәзер җавап вариантларын карыйк. Уфа, Ижау, Воронеж, Самара, Түбән Новгород. Илүснең чираты, һәм ул беренче булып җавап бирә. Ничек уйлыйсың, Илүс? Мин Самара дип уйлыйм. Илүс Самара вариантын сайлады, яхшы. Ә аның тиңдәше Айгизә. Илүс белән килешер микән? Мин Ижау дип уйлыйм. Айгизә Ижау вариантын сайлады. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Миллионер шәһәрләр Россия буенча 15-кә җыела. Бу исемлектә Уфа, Воронеж, Самара, Түбән Новгород шәһәрләре дә бар. Ә менә Удмуртия республикасының башкаласы Ижау анда юк. Анда 650 меңгә якын кеше яши. Димәк, икенче вариантны сайларга кирәк иде. Дусларым, кайсыгыз әйтер? Безнең Казан миллионермы соң? Әйе дип уйлыйм. Әйе, чыннан да Татарстан башкаласында яшәүчеләрнең саны 1 миллион 250 меңнән дә артып киткән инде. Ярый, без өченче турның соңгы соравына да килеп җиттек. Чүлләр. Бу сорауга балны беренче булып Айгизә куяр. Ничә балл куясың, Айгизә? 5. 5 балл куя Айгизә. Яхшы. Ә Илүс ничә балл куя? Мин дә 5 балл куям. Илүс тә 5 балл куя. Яхшы. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын күрсәтәм. Саха, Сахара, Караком, Виктория, Гоби. Кайсысы дип уйлыйсың, Айгизә? Саха. Айгизә Саха вариантын сайлады, яхшы. Ә Илүс ничек дип уйлый икән? Син Айгизә белән килешәсеңме, юкмы? Әйе, мин дә Айгизә белән килешәм. Саха дип уйлыйсың син дә? Әйе. Яхшы, җавапларны кабул иттек. Бу сорауга дөрес җавап беренче вариант Саха иде. Чүл булмагач, ул нәрсә соң? Кайсыгыз белә? Республика. Республика, бик дөрес. Россиянең иң зур республикасы ул. Өченче турның соңгы соравы иде бу, дусларым. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Нәтиҗәләрне экраннарда күрә аласыз. Ә без дүртенче хәл иткеч турга аяк басабыз. Бу турда мин сезгә бер-бер артлы 10 сорау бирәчәкмен. Алар катлаулы түгел, әмма озак уйлап торырга вакыт юк. Тиз-тиз җавап бирәсе. Шуңа да ашыкканда игътибарлы булыгыз, ярыймы? Һәр дөрес җавап өчен мин сезгә бер балл бирәчәкмен. Әлеге турны без Илүс синнән башларбыз. Әзерме син, дустым? Әзер. Алайса киттек. Дөньядагы иң кечкенә океан. Бер, ике. Төньяк Боз океаны. Халык саны буенча дөньяда беренче урындагы дәүләт. Китай. Кытай, дөрес. Франциянең башкаласы. Лондон. Франция. Париж. Дөрес. Зур коры җир кисәге. Зур коры җир. Бер, ике. Материк. Пингвиннар кайда яши? Антарктидада. Дөрес. Татарстанның башкаласы. Казан. Дөрес. Бер елда ничә ай? 12. Дөрес. Суга төшкәч таш нишли? Бата. Ансы да дөрес. Һәм ул шулай ук чылана. Шулай бит? Кем әбидән дә качкан, бабайдан да качкан? Колобок. Дөрес, ягъни йомры икмәк. Һәм соңгы сорау. КАМАЗ машиналары кайсы шәһәрдә чыга? Яр Чаллыда. Бик дөрес. Илүс бу турда 8 балл туплады. Афәрин, дустым. Ә хәзер Айгизәнең чираты. Айгизә дулкынланып куйды. Айгизә, син әзерме? Әзер. Алайса киттек. Дөньядагы мәйданы буенча иң зур дәүләт? Россия. Дөрес. Нинди дәүләт үзе бер континентны били? Дәүләт үзе континент. Бер, ике. Дәүләт үзе континент. Ул Австралия була. Варшава нинди дәүләтнең башкаласы? Варшава. Бер, ике. Польша. Җирнең кечерәйтелгән моделе. Җирнең моделе. Бер, ике. Җир шарының Земля. моделе. А, глобус. Глобус, дөрес. Нинди материкта бер дәүләт тә юк? Бер, ике, өч. Антарктидада. Россиянең башкаласы? Мәскәү. Мәскәү, дөрес. Кайсы ай календарьда юк? Кайсы ай календарьда юк? Ой, который... Әйе, планета. күктәге ай, дөрес. Кара диңгездә нинди таш юк? Сухой. Әйе, дөрес, коры таш юк. Зур колаклы әкияти персонаж. Куян. Зур колаклы, түгәрәк зур колаклы. Ну, Чебурашка. Дөрес. Татарстан президентының исеме ничек? Рөстәм Миңнеханов. Дөрес. Һәм Айгизә бу турда 7 балл туплады. Афәрин, дусларым. Бүгенге сораулар җиңелләрдән булмады. Җавапларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Дуслар, сезне дә белем мәйданында көч сынашырга чакырып калам. Акыллы батыл тапшыруына рәхим итегез. Үз белемегезне сынагыз. Киләсе атнада очрашканга кадәр сау булыгыз! Пока! Сау булыгыз!